Оборона министрлыгы белән турыдан-туры элемтә. Мобилизация турындагы сорауларны хәзер Объясняем РФ Telegram чат-бот һәм ВКонтакте социаль шелтәренә җибәрергә мөмкин. Чакырыштан азат итү өчен нинди нигез барлыгын, хезмәткә яраклык сәламәтлек категориясе, повестка тапшыру тәртибе турында сораштырып була. Сервиска җибәрелгән барлык сораулар турыдан-туры Россия оборона министрлыгына тапшырыла. Мобилизацияләнгән казанлыларның балаларын мәктәпләрдә бушлай тукландыралар. Бу хакта шәһәр мэриясендә узган эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә әйтелде. Башкарма комитет хезмәткәрләре волонтерлар корпусы белән берлектә һәр гаиләнең социаль паспортларын тикшереп чыга башладылар инде. Чара якын арада гамәлгә керә. Беренче чиратта балаларга ярдәм күрсәтү исемлеген төзү буенча эш алып барыла. Әйтик, Казанда доверие, ышаныч үзәгенең 5 бүлегендә психологик консультация алу мөмкинлеге дә бар. Өлешчә мобилизация барышында Казаннан 800-дән артык солдат һәм офицер чакырылган. Башка ярдәм чаралары штабның якындагы утырышында тикшереләчәк. Утырыш иртәгә 5 октябрьдә уза.